Гадәтләнгәндәдер инде. Әйе. Мин аларны биргәндә менә бу кыягаларны бик яратып карап торам мин аларга. Мәтәл әйттеләр менә оештырган өчен. Ул вакытта э, Кая булды ул? Монда. О, әнә кечкенә тегендә. Кызыл, кызыл ни бар, әнә тегендә. Менә мин монда. Менә монда боларны сызып-сызып куйган. Шунда бит инде Баһави белән уйнап йөргән. Шунда бит Баһавиның җырларын җырлаган ул. Сары шәрә, сары чәчәк сап-сары, сары чәчәк саплары. Аңнаган. Аңнаган, ләкин сөйләшергә авыррак сөйләшүне аңнаган. Монда бит инде бөтен кечкенә балачак вакыты узган. Малай язу калдырмаган дип, кайнанам бик хуплап диде. Ул вакытта ди качып йөргәч ди, аннан язу кайгысы булмагандыр инде ди. Шунда булган и менә шул күршенең өендә җылыга барган иде ул. Аңа урыннар биргән. Нәҗидә җана барам, Нәҗидә җана барам дип әйтәдер, бармый калды инде бабагыз, бармый калды инде, дип җыри әби.